Сәлам, дуслар! Ашыңа ни салсаң, кашыгыңа шул чыгар дип юкка гына әйтми бездә татар халык мәкале. Чынлап та, безнең җырчыларыбыз, артистларыбыз нәрсә пешерсә, ахырдан шул килеп чыга. ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы һәм безнең кунагыбыз, э, эстрадабызның популяр җырчысы, менә миннән дә ябыграк, ләкин шундый көр тавышлы егетебез, асыл егетләребезнең берсе дип әйтер идем әле мин. Каршы алыгыз, Ришат Фазлиәхмәтов! Сәлам, Булат, сәлам. Ришат, сәлам. Бу Син мине бигрәк ябык дидең әле теге. Синнән дә ябык. Әле синнән тазара башладым. вроде. Шулаймы? О, ит, ит куна башлады Ит әллә куна сиңа? башладым бугай. Менә сиңа күчтәнәч, Субханалла. кабак, мари кабагы сиңа. Ничә кило бу? Ого, авыр. Авылда авылда үлчәгәндә 11 кило килеп җиткәнче белмим кимемәгән микән? Кимемәгәндер, миңа калса кабак алай гына тиз генә кимеми. Үзең үстердеңме? Әйе, Марида бит бәрәңге үстермибез, кабак үстерәбез бакчада. Бизнес. Әйе, яңгыр ява да үзе үсә ул шунда. Бизнесны сөйли, ә? Яңа ел хәтле үсә. Карда төшкәнчеме? Әйе, витамин, Рәхмәт, витамин. рәхмәт, рәхмәт. Кирәкле әйбер. Үзегезгә күпме калды? Бер КАМАЗ? Бер КАМАЗ түгел, бер 3-4 штук калдырса җитә ул. Артыгы кирәкми, чери башлый ул. Ришат, бик зур рәхмәт күчтәнәчең өчен. Сезгә рәхмәт чакыруыгызга. Тукта әле, син китмисең бит әле, чакырырга дисең, тукта. Безнең тапшыруыбызның шарты буенча, мин сиңа хәзер бер рецепт күрсәтәчәкмен. Син шул рецептны фотода кебек әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык нәкъ шулай килеп чыга икән, шул фотода кебек инде, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы сиңа бүләккә. Или арттан. Яисә таба белән сиңа бүләккә, әйе. Әгәр дә шулай килеп чыкмаса, теге ягы, бу ягы пешеп җитмәсә монда, бу табаны без тапшыруда калдырабыз. Аңлашылдымы? Ярай, ярай, бик зур. Син әзерме көрәшергә? Әзер, Аллага тапшырабыз. Әйдә, киттек алайса. Хәзер мин сине рецепт белән таныштырам. Я, Ришат, рецептны күрәсең киләме? Игътибар планшетка. Нәрсә бу, аңладыңмы? Бу Күренә бит инде. Бу кекс бугай, Кекс, әйе. Бездә без инде балачактан э, син дә мин дә моны кекс дип атап үстек. Э, хәзер аның башка сүзе бар. Маффин. Юк, без э, бүтән бүтән бер ашадык теге вафельный савыт бар ичә шундый. А, андый печеньешкәләр. Ие, шунда пешердек. Юк, юк, менә мондый бу кекс дип атала. Рецепты гадидер дип ышанасы килә. Синең точно пешергәнең юк моны. Мондый белән пешергән юк шул мин. Мондый теге әни мәрхүмә пешекчә булса да, мондый белән пешергән юк шул минем. Яхшы, э, Ришат, кайчан да булса, нәрсә дә булса эшләп карарга кирәк ди. Беренче тапкыр имеш, шулай бит. Э, пешерә белмәгәндә белеп мондый ритмны биргәнсездер әзер миңа кекс шуңа күрә. Мин үзем дә әле генә күрдем Ришат. Э, ну, аның каравы, аның каравы. Син бүген чынлап та нәрсәгәдер өйрәнеп кайтып китәчәксең, һич югы. Әйдә, әгәр дә әзер булсаң, без хәзер бөтен ингредиентларны өстәлгә җыеп куябыз да, пешерә башлыйбыз. Алла, тапшырып әйдә. Я, Ришат, э, син сораган әйберләр дип әйтер идем инде, әйме? Әйе. Э, син сораган әйберләрдән бары тик монда э, он, әлбәттә, шикәр комы һәм йомырка. Калганнарын без инде бирдек. Икешәр, әйме? Әйе, әйе. Һәм сиңа калганнарын үзебез бирдек. Монда Кстати, менә җәмәгать әйтергә кирәк, э, безнең син белеп алып килдең микән, юк микән бүген безгә кабак. Менә кабак боламыгы да бар, беләсең, без инде аны пешереп, э, менә күрәсең монда безнең Мили дигән компания, менә күрәсең, син Мили дип язылган. Күрәм, күрәм. Син гомумән Миля, Миля, Син- Миля дип син безнең э, аш бүлмәсен күрдеңме? Ошыймы сиңа? Ришат. Италия, атмосфераны. Италия, Италия үз хәлен эшли. Атмосфераны монда Италия түгел, монда Германия җәмәгать. Ә, Германия. Германия бу. Бу Гомумән шундый компания, бу инде 100 елдан артык тарихы бар, име? Һәм алар менә гаилә традицияләрен югары инновацияләр белән берләштереп, менә шундый яхшы техника чыгаралар. Бөтен индукцион плитә, менә бу бөтен әйберләр, бөтен нәрсә, бөтен нәрсә, бөтен нәрсә аларныкы. Монда әнә шул духовка, пароваркасы, гомумән бөтен техника да аларныкы, менә вытяжка да хәтта аларныкы. Немечләр начар әйбер чыгармас инде алар. Юк, әлбәттә. Шуңа күрә әйтәм бит, иң яхшы әйберләр аларныкы, менә вәт. Э, нәрсә әйтә башладым? Шәптер бит, ошадымы? Бик әйбәт, бик матур. Менә шунда, менә бу кухняда әзерләве үзе бер әкият. Шуңа э, шуңа мин әйтәм, каян сизеп килгәнсең кабак? Менә кабак табылачак. Э, без, дуслар, кекс пешерәбез хәзер. Ришатта бер тапкыр да пешергән юк дим мин дә. Беренче Минем дә бер тапкыр. Беренче тапкыр. Ришат, бар бит мужская солидарность дигән нәрсә. Әйдә, мин сиңа бераз гына ярдәм итәм. Ну, ярдәм итәм дип үзем тоемлаганча. Син дә үзең тоемлаганча. Без менә монда Монда бутарга гына кирәк инде барысын да, шуңа гына. Әйе, әйе, беләсеңме, без менә бу савытка Миксерга инде монда салдык сыек май. Хәзер салдык әйе. Безгә бу сыек майда шикәрне анда салып болгатырга кирәк. Болгатырга һәм шикәр күбрәк булса да ярый әйбәт, димме? Берәм-берәм йомырка салырга кирәк болгатып. О! Ә? Молодец! Дөрес бит инде. Дөрес. Әйдә болай эшлибез. Мин хәзер сиңа бу техниканы корып бирәм, син аны үзең эшләтә беләсеңме? Беләм. 9 ел комбайнда эшләгән кеше бит. Ничә ел? 9 ел. Комбайн, комбайн бу. Мондый гына комбайн эшләтә белербез инде. Мондый комбайн эшләтә. Э, беренче скоростька куярга кирәк, әйдә мин куям аны. Менә шулай. Китте бу. Әкренләп китте мин. Бисмилла әйттек. Э, шикәрне сал. Башта шикәрне сал, әйдә. Әкренләп. Бүген, дуслар, Ришатны кекс пешерергә өйрәтәбез. Үзегез дә безнең белән өйрәнегез, карап барыгыз. Э, чынлап та рецепты бик кызыклы, бик тәмле кекс килеп чыгарга тиеш. Әйдә, тондыр инде. Бик алай. Әкренләп салсаң әйбәтрәк. Әйдә, әкренләп сузма вакытны. Булганы бетә бит монда. Нәрсә булсын аңа. Так. Хәзер э, граммын калдыр, теге калмасын ә бер граммы да. Аты тәмсез булса, җиңеп булмас. Ой, әйдә син э, граммнарын алайса сала торыйм. Мин безнең спонсорыбыз турында әйтим. Тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге шәп, заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Һәм, әлбәттә инде, үзләренең фирменный кибетләрендә. Кибетләре аларның Кукмарада бар. Бар Казанда өч кибетләре. Аның берсе урнашкан Павлюхин урамы 114 адресы буенча. Кстати, безнең менә бу студиябез иде. Назарбаева урамында урнашкан, бездән бик ерак түгел. Икенче адреслары Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм тагын бер кибетләре бар, Мусина урамы 23Б адресы буенча. Менә шул кибетләргә барасыз да, җаныгыз ни теләгән табалар, кәчтрүлләр, казаннар, актив ял эчендә анда савыт-саба күп, төрле менә шундый әйберләр дип әйтик, мангаллармы. Һәм инде, әлбәттә, үзегезнең өегез, йортыгыз өчен дә бик күп савыт-саба. Аларга рәхмәт. Без дәвам итәбез. Э, Ришат нишли? Э, безнең Ришат әкренләп әкренләп. Монда э, сыек май бар иде, аңа башта шикәр салды. Аннан соң йомыркаларны берәм-берәм сытты. Дүрт йомырка салдык. Так. Һәм нишләргә кирәк? Ничек уйлыйсың? Без алып куйыйк әле моны. Хәзер менә бу онны алырга кирәк безгә, әйме? Әйе. Да, он, дуслар. Менә шушы Монда нәрсә бар? Монда корица бар, монда сода бар, әйме? Монда бар розмарин, ә? Мускатный орех бар икән. Мускатный орех бар менә. И, шулар. Һәм бераз гына салабыз да болгатабыз. Шикәр пудрасы да бар кебек. Шикәр пудрасы да бар, яз яз генә. Әйдә, мин сиңа кашык биримме? Син алар болгатасың аннан соң? Әйдә, бир болгатыйк. Син Айса монда кыздыра торасыңмы соң бу? Нәрсәне? Грецкий чикләвекләрне. Грек чикләвекләре. Грек түгел, әчтерхан чикләвеге диләр. Ә, Мин бит инде Татарстанда түгел. Әйе, бездә бездә Татарстанда үсми Ришат, дөрес әйтәсең. Мин дә шулай дип уйлыйм. Так, хәзер. Ришат, син күрдеңме соң? Бу бит безнең монда гадәти плитә түгел. 9 плюска хәтле бу. И индукцион плитә, менә кайсына пешерә икән, менә монда куеп карыйбыз аны. 9 плюска хәтле име? Так, индукцион плитә, без аны Эй, нишләп сүнәсең? Менә эшли башлады. Күрәсеңме? Тотып кара менә. Индукцион плитә момент җылыта. Монда сезгә күп артистлар киләдер инде. Әлбәттә, әлбәттә инде. Так, Ришат, әйдә без синең турында сөйләшик инде монда һаман теге. Аңлыйм мин сине. Текст пешерәсең киләдер. Әйдә синең турында сөйләшеп алабыз, әйме? Ага, бик тиз җылына бу чынлап Я, соңгы вакытта ниләр эшлисең, ниләр майтарасың, ниләр төзедең, ниләр кордың, ниләр сүттең дигәндәй, нинди планнар, гомумән, әйдә, сөйли башла. Кайда яшисең син? Казандамы, үзеңдә туган якта менә? Иң беренче сорау шуннан. Күбрәге Чөнки синең турында интервьюлар булган инде син кайдыр. Авылда да яшәгән кебек. Минем турында күп сөйлиләр инде, Аллага шөкер. Соңгы вакытта синең турында бик күп сөйлиләр. Күп сөйлиләр. Я, үзең сөйлә, дөресен. Э, дуслар, менә теге нәрсә әйтәсе килә. Авылда күбрәк тора идем бит инде элек, хә, шәһәрдә күбрәк тору туры кирәк. Э, Казанда. Әйе, Казанда торырга туры килә. Чөнки эш белән бәйле, эш белән сәбәпле. Э, авылда ятып кына эшләп булмый. Бу эш дисең инде иҗат, шулай бит? Иҗат, иҗат. Син башка теге бизнес ачмагансыңдыр бит инде. Юк әле, Алла бирсә булыр әле. Әле менә шушы ковид, коронавирус аркасында бит инде без концертлар куя алмадык. Күп концертлар безнең янды инде. Э, менә инде хәзер авылларга гына чыгып карарга булдым. Ага. Ну, соңрак инде районнарны, шәһәрләрне алырбыз, Алла бирсә. Синең үзеңнең командаң бармы? Син Үземнең иҗат төркемем бар, иҗат төркеме. Үземнең команда дип әйтик, бергә дуслар, иптәшләр. Бергә. Бу бит үзең генә бик авыр. Юк, әлбәттә, артист кешегә инде чынлап та ким дигәндә. Әйе. Ким дигәндә бер ике биюче, бер баянчы. Ике биюче, бер баянчы, бер җырчы, бер җырлап торучы кыз. Әйе, алып баручы. Кирәк бит инде. Кирәк, кирәк. Быел бик тә әзерләнәбез, Алла бирсә, менә шушы Яңа җырлар яздырдың. Әйе, коронавирус бетсен дә, инде шул гына тота инде безне. Концертлар, заллар тутырып. Ну, сине генә түгел инде ул, Ришат. Бөтен кеше шул, шул артистлар турында әйтәм инде, җырчыларны, әйе. Яңа җырлар өстендә эшлибез, әйе, менә күп җырлар өстендә эшләдек, дөресен әйткәндә, өч стильдә чыгардык җыр. Нинди? Берсе средний темповыйрак җыр чыгардык, берсе яшьләрчә, кызурак стильдә чыгардык, берсе инде моңлырак җыр чыгардык. Әниләр турында. Моңлы җырыңны ишеттем, бик күңелгә тия торган җыр. Нигә, нигә кайтып туган якка, әнкәйләрнең хәлен белмибез дигән җыр. Ага. Шуннан да шундый җыр чыгардык. Бәгырьгә тия торган җыр, миңа бик ошады. Ансы өчен аерым респект. Ага. Бу үзгәрештә инде миңа ярдәм итә. Мин үземне тәтишка дип йөртәм. Әйе, менә кызым, кызымны тәтишка дип йөртәм. Яраткан, яраткан кызым минем Эльмира ярдәм итә барсына да. Йөргән кызың, шулай бит инде? Әйе. Әле йөргән. Алда бирсә, хатын булыр. Әле хатын түгел бит ул сиңа. Әйе. Әле йөргән, шуңа әйтәм. Син Бутасын, бутасын әле. Бута күбрәк бутасын, тәмлерәк була ди. Тукта, тукта, Ришат. Әйдә, син моны хәзер бушат әле. Монда Әйе, әйе. Монда салабыз алайса. Шунда салырга кирәк аны. Әйе. Әкрен. Син моны сүндерсәң дә була, әгәр дә сиңа комачауласа, әйме? Ага. Ярар, ярар, ятырсын шунда. Ага, әйдә, әйдә, әкрен әкрен генә. Менә бу болай салырга кирәк. Үзе кире кул белән салырга ярамый. Ага. Син сулагаймы әллә? Юкмы? Юк, сулагай болай салырга ярамый бит. Болай ярамый. Болай салырга ярамый. Ярар. Сездә ярый. Ярар, тәтишканы сөйлә инде, күпләргә кызык бит инде. Казан кызымы ул, Мәскәү кызымы ул, Америка кызымы, кайдан? Иң алдан бит инде тәтишканы яратмадылар. Нинди кыз таптың син, Ришат, сиңа килешми бу дип сөйләделәр. Сине Инстаграмда бик каты нитләр инде. Шәйниләр. Шәйнәделәр инде. Шәйнәсеннәр әйдә, андый кешеләр дә кирәк. Димәк, син кызык халыкка, беләсеңме? Кызык булмасаң, шәйнәмәсләр иде. Хәзер тәтишканы яраталар, мактыйлар. Ришат Тәтишкин бик молодец. Сине матурайта. Синнән синнән кеше ясый дип теге дөрес булмас. Андый андай нәрсә әйтергә. Сине матурайта, иҗатыңны матурайта. Тормышыңны ну, сиңа уңай тәэсир итә. Шулай бит? Юк, чынлап инде менә. Тормышыңны матурайта диләр. Әйе, тормышыңны матурайта, ул сиңа уңай тәэсир итә мин. Күрдем, мин сиздем. Мин теге сезне бергә күргән бар бит инде, шулай бит? Син инде мин күреп торам аны, бик яратасың. Ул күренеп тора, сине ярата, мин шулай дип уйлыйм инде, шулай дип ышаныйк. Яратмыйча булмый инде, ярату кирәк бит, ярата булмаса. Кирәк, әлбәттә. Иҗат кешесенә, әлбәттә, кирәк. Сез аңлап тору, аңлап тору, мине аңлап торган өчен рәхмәт аңа. Пока тормыйбыз әле. Но Алла, Алла без аңлап торачак дип уйлыйм. Яхшы, яхшы, Ришат. Әйтмәдең син Казан кызымы икәнен аны. Ә, анысын әйтмәдем бит, әйме. Безнең телевизор тамашачыларга. Кайдан ул? Тумышы белән Яр Чаллы шәһәреннән. Инде күп еллар Яр Чаллы шәһәрендә яшәгән. Аннан инде алар күчеп килгән Казан шәһәренә. Әйтик, 10 ел Яр Чаллыда яшәгәннәр. Яхшы, яхшы. Һәм Казанда инде. Шулай бит? 50 на 50, әйе. Хәзер Казанда инде, әйе. 50-гә 50 дип әйтик, әйме? Ә ничек таныштыгыз гомумән? Сер булмаса. Сер булмаса. Теге Моны турыда мин бик күп Хәзер теге соц челтәрләрдән син турында сөйләдең бара кайда? Мин күп сөйләгән идем инде анысы. Теге ярар, бер җибәрдем. Игътибар иткәнем юк. Шуңа. Мин теге ниләргә сөйләгән идем? Менә монда кәгазем бар каядыр күмеш тора. Сиңа кирәк ул моны? Ярар. Ага. Кая таныштык? Кая таныштык? Минем бит инде тормыш сөяргә яраса гына. Минем бит инде тормыш күңелле, син беләсең. Болай болай бара. Вакыйгаларга бай булды. Болай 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 бара, рәхәт бара. Мин турыда күп тә сөйләделәр, сөйләсеннәр. Аллаһ шөкер, мин рәхмәт кенә әйтәм онытмаганыгыз өчен. Тамашачылар дип әйтик, хөрмәтле телевизор караучылар, минем танышуым ничектер без инде күптән таныштык. Мин дус җегет белән Барган идек авыз ачырга, ураза вакыты. Мәрҗани мәчете кырыендагы бер ресторанга, кафега дип әйтик инде. Шунда инде бу минем дус малайның дус кызы булып чыкты. Ага. Шунда ул мине күргән. И шуннан танышып киттек инде. Танышып киттек. Ул мине ул вакытта өйләнгән дип белгән. А. Тәтишканың исеме бар Эльмира. Эльмира. Эльмира дип әйтик. Эльмира өйләнгән дип белгән. Так. И шуннан соң мин бит инде теге Барс Медиа проект концертлар проектында катнашкан кеше бит инде. Татар Селянкаларда. Әйе, әйе. Ул концертларга чыгып күрә йөри торган булган. Эльмира инде. Угу. Кин сөйлә, сөйлә. Сөйлә, эшләр менә шулай иттереп әз генә. Ну, вакларга кирәк, яме, бераз. Эх, мин бик бәхетле кеше булыр инде дигән. Әйе, әгәр. Шушы җегеткә кияүгә чыксам дигән. Әнисен әйткән икән. Шуны. Әйе. Ого. Хәзер Димәк, бу синең иҗатыңны да күзәтеп барган инде. Иҗатны күзәткәнме, күзәтмәгән бул бит инде теге татар сәлән Бик озак сөйлисең син, Ришат. Татар сәлән Кыскарак сөйли аласың. Концертлар гына. Йөргәч, үзе сөйләде дим, шуңа әйтәм. Юк, юк, бик озак син кыскарак сөйләп булмый Менә шунда инде күргән, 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 күргән. Анда инде карантин вакыты башланды бит инде. Карантин вакыты башланды да, как раз ул дус малай миндә кунакта. Так. Миндә кунакта туры эфир онлайн концерт куябыз. Так. Шуннан инде минем Эльмира күргән дә, дус малай аша Инстаграмда, сез кая, нишлисез? Нинди концерт, Ришатның концерты бар, кая бара ул дип сорый икән. Адресы. Авылда дигән, дус малай әйткән. Шуннан соң инде әйдәп кайтабыз кунакка сезгә диде инде. Менә шуннан кайтты да. Татишка, бүтән китмәде дә. Калды да. Менә шулай. Әлеге көндә. Бигрәк чая кыз икән, ә? Менә әлеге көндә, Аллага шөкер, матур иттереп, йөреп. Очрашып йөрибез дигән. Очрашып йөрибез, иә. Аллага шөкер. Менә шундый история безнең, так шулай. Әле ярый туры эфирлар булган. Кара, мин син ярты эшен эшләм, моны хәтле кирәкми икән, туктат, моны хәтле. Тукта, Ришат. Ришат, бу чикләвекне без, менә шулай итеп, кыздырып алдык. Беләсеңме, ни өчен кыздырып алдык? Аңа тәмле тәм керә. Бармагың бер үк тыга күрмә, монда пычак астына. Монда бик күп кеше бармакларын кистеләр, чөнки бик үткен пычаклары. Кызлар кисәдер инде тырнаклар озын булгач. Юк, бармак кисәм дә тырнак кисмиләр әле монда. Бармак. Менә монысы җитәргә тиештер дип уйлыйм мин. Тукта, Ришат. Әйе. Тукта, менә монысы җитәр дип уйлыйм. Так. Ярар. Татишка белән дә аңлаштык. Матур гына очрашып йөрегез дә, матур гына инде гаилә корырга язсын. Әйе. Әйдә бер әйбер күрсәтим әле сиңа. Нәрсә күрсәтәсең? Вакытларча моны җибәрим, җибәрим әле. Әйдә. Нәрсә күрсәтәсең? Менә мин бер сериал карый башладым, карыймы? Нинди сериал? Санта-Барбара? Монда Секрет тропиканки? Юк, монда әйтмим мин аны. Әйтергә ярамыйдыр. Яра, яра. Менә кеше, Әйе. Кеше нәрсә өчен менә балдак кия? Истә тотар өченме? Үзенең өйләнгән икәнен, яисә кияүдә икәнен, яисә башкалар күрсеннәр өчен. Тамга бу, беләсеңме теге, башка башка кызларга, мәсәлән, башка кызларга сигнал. Маһа, балдагы бар, өйләнгән. Бәйләнмәскә күз ташласа, тукта, кызларныкында инде башка егетләргә шулай ук сигнал. Ага, бу ханым кияүдә. Сиңа аңлатып үтәсем килә, алай түгел икән ул. Юкмыни? Ул кушылганны аңлата икән, менә бер-береңне яратып кушылганны аңлата икән. Мәңге аерылмас әйберне аңлата икән. Менә кичә бер сериал, сериалда шуны күрдем мин. Так. Э, кулны былай итеп куй әле. Былай итеп куй. Ришат, син, син мине прям прямо гаҗәпләндерәсең Әйе. син мине. Мондый бер Без- элек эшләмидер инде син. Әйе, без менә алабыз, бу безнең әти-әни. Әйе. Бу әти-әни дип саныйк, димме? Әйе. Бу безнең балалар. Ага. Димме? Бу фокус. Әйе, бу безнең Амаяк Акопян. Бу бусы безнең абыйлар. Әйе. Апалар. Дип әйтик, димме? Бусы безнең үзебез. Үзебез. Әйе, үзебез икәү Әйе, анысын, менә анысын бүгәбез, менә бүгәбез, менә әйтеп бүгәбез. Кушабыз. Нигә үзебезне бектек соң шулай? Үзебез, вот без кирәкми бит инде анда. Нигә кая кирәкми без? Үзебез уже үзебез бөгелгән уже, без менә шунда. А, без монда кирәкми, бу цепочкада. И, менә шулай. Без менә яши ал, алабыз. Без аерылабыз кемнәрдән? Әти-әнидән инде. Әти-әнидән аерыла алабыз, димме? Әйе, абыйдан. Әйе, абыйлардан, апалардан аерылабыз, балалардан. Ә менә аерып кара әле теге. Булгый иде. Ә? Син фокусник, Ришат. Менә шуңа күрә, э, пар балдакны шуңа кияләр. Э, гомергә бергә. Сериалдан карадыңмы? Яшәр өчен. Үзем дә шаккаттым, әйе. Әйе. Менә. Дуслар, булмый чынлап та кара менә. Юк, булмый. Юк, болар аерыла бит, болар аерыла. Болар аерыла. Бик авыр, әйе. Менә аларны аерып тора кирәк. Болар номер кушып тора, кушырга кирәк булсын. Болар аерылган, бу да аерылган. Ну, бет бетерә кирәк, бөк син әйтеп, бөк. Бусын да бөк. И аерып кара. Фантастика. Менә шулай, дуслар. Magic. Кушылгансыз икән, инде бергә матур яшәгез. Амин. Рәхмәт. Так, безнең булды бугай. Булды, булды, э, Ришат, э, хәзер нишлибез? Безгә бу массаны э, шулай кушарга кирәк булачак анда әкренләп әкренләп. Аннан соң чикләвек. Аннан соң тутырырга да. Юк, ваграк кирәктер ул. Озатырга кирәк булачак. Ә хәзер тагын әйдә кабызабыз, Ришат, менә. Һә, кабызабыз да менә менә онны салабыз. Әйдә онны әкренләп әкренләп сал. Син онны салган арада мин безнең тапшыруыбызның партнеры турында да берничә матур сүзләрне әйтеп узам. Аңлавыгызча, дуслар, безнең инде кухня менә ничә атна рәттән безнең тапшыруыбыз Мили кибетендә бара. Аларның да шундый бер почмаклары бар. Алар монда атна саен үзләренең мастер-классларын үткәрәләр, туры эфирлар ясыйлар. Һәм инде безне дә чакырдылар үзләренең кухняларында менә шул тапшыруны үткәрер өчен. Бик җайлы, бик уңайлы, бик рәхәт монда. Әлбәттә инде менә индукцион плитә. Кара, мен кызган дип торам башта. Әле генә әйбер кыздырдык, әмма инде суынып та өлгергән. Күрдегезме? Менә шундый плитәләре, индукцион плитә бу, 6 комфоркалы. Менә бу вытяжкалары, менә монда суыткычлар, монда духовка, пароварка, вакууматор монда. Нәрсә генә юк, җәмәгать. Дуслар, болар барысы да җитештерелә Германиядә һәм инде әлеге компаниянең, Мили компаниясенең 100 елдан артык тарихы бар. Әйткәнемчә, гаилә традицияләрен берләштереп, менә бу югары инновацион техника белән менә дигән рецептлар, ризыклар килеп чыга. Монсы булды бер, монсы булды ике. Һәм инде безнең чыгарылышыбызның спонсоры ЗМК Яшел Үзән сөт комбинаты турында да үземнең матур сүзләремне әйтә алам, чөнки аларның бик күп киң ассортименты, һәрвакыт свежий менә бу продуктлар, ризыклар дип әйтәбез, сөтләр дисеңме, төрле процентлы менә монда карап торганда 1,5 процентлы монда, 3,2, шулай ук 2,5 тә бар әле. Һәм шулай ук таныш брендлар Важная корова, анысы кефир икән әле аның. Эремчекләр дисеңме, Обнимамы, Васькино счастье. Бу продукцияне мин үзем дә көн дә кулланам, сезгә дә киңәш итәм. Безнең республикабызның кибетләреннән инде сорагыз яисә керегез дә алыгыз. Безнең чыгарылышыбызның спонсорына да, гомумән, генераль спонсорларыбызга да, гомумән, партнерларыбызга да зур рәхмәт. Ришат, булдымы? Булды, Аллага шөкер. Кая? Ого! Дуслар, монда шундый ни килеп чыкты. Шундый масса дип әйтәбез инде без. Без бөтен чикләвекне салып бетермәдек. Ришат тәмле. Кипкәне, кипкәне тәмлеме соң шикәр? Тәмле, тәмле. Кыздырып алган кипкән түгел. Әйдә, булды, сүндер син. Булды, сүндер. Булдымы? Безнең тагын бер эш калды синең белән, әйме? Без әле теге син белән ир-ат булсак та, әйме, икебез дә чиста эшләргә тырышабыз икән әле менә. Так, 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 ага, агып бетсен. Так, агып бетсен әле бу. Монда миксер булса шәп була икән инде. Бу, бу миксер белән бетон да болгатып була. Була була шул тимер. Алюминдер бу. Мин белмим, ләкин беләм ныклы икәнен. Так, Ришат, әйдә, булышыйк. Озак көтеп торырга теге вакыт юк. Так. Так, ә синең мә, ярар, тәтишкәңә әйләнеп кайтыйк инде. Берәр нәрсә белән пешереп сыйлаганы бармы сине? Ой, әллә нәрсәләр пешерә ул. Чынлапмы? Бик тәмле пешерә. Татар халкының милли ризыкларын пешерәме, әзерлиме? Пешерә, мантыйлар пешерә, өчпочмаклар пешерә. Субханалла. Уңган. Уңган кыз. Нишләп өйләнмисең һаман? Ул ризалык бирмиме әллә һаман? Ә? Менә кулын сорыйсы бар инде шушы көннән, шушы арада. Ришат, әйдә инде, әйдә. Үзе караса, караса күрсә, менә. Бу тапшыру дисеңме? Тапшыру. Син мөрәҗәгать аласың хәзер. Әйдә. Әйдә безнең тәмле көрәш тапшыруында. Кулын сорыйбыз. Дөресрәге син сорыйсың. Әйе. Эльмира җаным. Тәтишкам. Әйдә. Әйдә, әйдә. Ришат. Булдырасыңмы? И болай дип. Әгәр дә син миңа кияүгә чыксаң, мин елга бер тапкыр булса да менә бу кексларны сине сиңа пешереп, сине сыйлармын. Бик күбрәк ит әйберләр. Калган 364 көндә син пешерерсең. Ә? Ит әйберләр пешерергә. Ит ризыклары яратасың. Күбрәк мондай әйберләр. Мин кечкенәдән тик баллы әйберләр яратмаган. Яратып үсмәдем. Шулаймы, Ришат? Алайса буны без бүген күбрәк ашарбыз, яме? Авыл җегете буларак теге ит бәрәңге бит инде бездә. Ага. Так, так, алай да курыкма, яме? Сагын батырак булсын дип. Бу бераз гына нирәк килеп чыккан кебек, куерак түгел микән? Без чәй эчендә җегетләрчә. Курыкма, сал син аны, әйдә. Тигез, тигезрәк, тигезрәк кирәк әле, тигезрәк. Әйя, Ришат, әйдә тагын берәр клип төшердеңме әле син соңгы вакытта? Соңгы вакытта юк, менә кычкырган төшергән идек. Нинди җырга? Нинди җырга клип төшердең син? Серләреңне миннән яшермә. Дигән җырга төшердек. Анда кем катнаша? Андамы? Син үзең? Анда үзем, ди бер кыз. Тәтишкә түгел инде. Анда инде катнашалар. Фигуристкалар. Ә, анысын хәтерлим бит мин. Менә шул килеп чыгды. Анысын хәтерлим. Так, безнең шуның белән карагыз әле ничек булды бу? Точно, точно булды. Грамм граммына. Ә, ой, Ришат, молодец инде үзең, ә. Ай, рәхмәт. Беләм, кара, артып та калмады, име? Теге җитмичә дә калмады. Таман гына булды. Монда берәү, икәү, өчәү, бер, ике, 12 кекс булачак алла бирсә. Өстенә бер нәрсә куярга, Ришат, әйдә син темадан читкә китмә әле, брат. Әйдә чынлап та теге әйберне эшлик әле. Син бит барыбер синең ниятең Җитди бит инде. Җитди инде, Җитди булгач, әйдә менә безнең әле тәмле көрәштә беркем дә тәкъдим ясаганы булмады моңарчы, ясамаган иде. Ясый аласыңмы? Слабо. Так, әйдә. Ничек ясарсың? Син менә Ришат, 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 әйдә, чынлап та, чынлап та, менә әйдә. Бер кешенең дә әле тәкъдим ясаганы юк иде. Син опытный кеше, син ясаган бар бит, син өйрәт әле миңа. Мин өйдә ничек мин анда, аның өчен бит чәчәк кирәк. Менә чәчәкләр. Әйдә болай эчебез алайса. Әгәр дә хәзер авыр булса сиңа, әйме? Мин сиңа теге әйттем дә, мин бит сине шулай ук теге күндерә алмыйм ул әйбергә. Син әгәр дә әзер түгел икән. Әйдә болай эшлибез. Без һәм бу кексны пешерергә куябыз. Әйе. Кекслар пешеп чыккач, менә шул куясың да. Тәкъдим ясыйсың. Я хәзер ясыйсың. Бары тотып ясыйк әйдә. А? Шулай тотып Юк, пешеп чыккач. Чәчәк Яисә пешеп чыкканчы, әйдә чәчәк урынына. Чәчәк урынына, әйме? Әйдә. Әзерме? Ах, бисмилла дип, нәкъ ничек, ничек, ничек язарга, нәрсә дип әйтергә? Тукта, әйдә без бераз гына соңрак алайса, аңладым. Ришат, фикерләреңне җый, тупла. Әзерләнә Дуслар, берничә минуттан безнең тәмле көрәш тапшыру кысаларында Ришат Фазлиәхмәтов үзенең сөйгәненә, сөеклесенә и Эльмирасына, Татишкасына тәкъдим ясаячак. Ә хәзергә без чакырабыз Женяны монда. Евгений, кстати, дип әйтик, менә Мири компаниясенең белгече. Хәзер безгә күрсәтәчәк, ничек моны духовкага тыгарга, ничегрәк, нинди температурада пешерергә, кыздырырга, әзерләргә. Без аны хәзер чакырабыз. Син хәзер әзерләнәсең тәкъдим ясарга. Аллаһ тапшырдык. Я, дуслар, дәвам итәбез тапшыруыбызны. Ришат, познакомься, пожалуйста. Евгений. Очень приятно. Да. Взаимно. Специалист по технике Мили. Итак. Да, Булат. Евгений, как вы, наверное, уже успели понять. Да. Это у нас должен быть кекс. Это великолепно. Приятно, когда мужчины на кухне, особенно когда это кухня с техникой Мили. Я думаю, что к народной пословице, что мужчина должен построить дом, там, вырастить сына, посадить дерево, нужно добавить «купил Мили» и укрепил семейный очаг. Потому что техника Мили, она для того, кто любит готовить, кто не любит готовить, кто профессионал, справится любой. А профессионал удивится, как просто можно приготовить блюдо ресторанного типа в технике Мили. И вот эти чудесные маффины, тыквенные, я чувствую, с грецким орехом, я предлагаю приготовить на автоматической программе в нашей духовке. Так. На автоматической программе вы можете приготовить вот любое блюдо, которое вы найти среди автоматических программ, то блюдо, которое подходит вашей семье, потому что есть и программы для приготовления мясных, например. Блюд. Да, мясных блюд, булочки, рыба, хлеб, мелкая выпечка, запеканки, морепродукты, все это есть в духовке Мили. И на всем будет безупречный результат, как мы все и любим. А там на каком языке? На английском, на русском? Какой установите? А, так. То есть вы можете даже практиковаться. Татарский даже есть, да? Я думаю, что можно попросить, они перепрошьют специально. Смотрите, есть маффины, что ли, да? Маффины с грецким орехом, как раз то, что вы любите. Программа. Я говорю, каждому говорю, блюду, каждая отдельная программа. Итак, Конечно. Выбираем маффины с грецким орехом. Нам прибор указывает, что нужно предварительно нагреть, не ставить в холодную духовку. И сама подскажет нам, когда поставить в 16:50. Духовка нагреется, прозвучит звуковой сигнал, и мы поставим, вы отправите, да? Мы поставим, да-да-да, хорошо, пускай нагреется тогда. И, середину поставить, вниз поставить или наверх поставить? Я подготовила для вас сюрприз, решетка уже готова. Так, ну давайте рассказывайте пока еще, что можете рассказать. Готовьте с удовольствием, потому что за техникой Мили легко ухаживать. И, то есть, если, например, новичок на кухне, часто бывает, что-то убежит, пригорит, прилипнет. То есть техника Мили продумана от и до. Промыть там конечно. То есть, если варочная поверхность, протирать легко, благодаря тому, что данная варочная поверхность индукционная, и вы не обожжетесь, даже если готовили на девятке, там кипятили или как вы сейчас жарили орешки. Да, я, кстати, потом после так рука так сначала дотронул, потом так автоматически убрал. Совсем Не жарко. Да, думал, конечно. Не, оказывается, уже остыло. Остывает быстро, и можно отрегулировать степень нагрева. Не надо нажимать много там раз плюсик или минус, выбрали 1-2, и все готово. И, Раз а, и готово. для тех, кто хочет так же, как и вы, попробовать готовить на нашей технике, я приглашаю к нам в Милю студию на Назарбаева 16, где мы каждый четверг проводим прямой эфир в Инстаграм и проводим тест-драйв. Да, кстати, я об Готовим этом на говорил нашей на татарском технике. языке. Дуслар, теге Назарбаева 16 адресы буенча, менә чынлап та һәр пәнҗешәмбе килә аласың монда көндез сәгать 12-дә, в 12 же, да, где-то в обед? В 12 в час, да, Да, но мы ну, следите, индивидуально следите, с да, как бы. клиентами договариваемся и подстраиваемся под наших желающих Пожалуйста, участников. килеп, Монда теге дегустация, адресрәгә тест-драйв ясый аласыз, яме? Рәхәтләнеп. Алты ни бар икән, әйме? Алты варочный панель. Кстати, он еще не знает, что когда при нажатии вот этой чудесной кнопки, вот эта большая кастрюля превращается в одну панель. Понял? Вообще фантастика. Тот, кто Я начинает пользоваться техникой техникой Мили, Мили уже не может пользоваться другой, согласитесь, Вот мне Булат, это трудно прям. очень уже дома, очень тяжело. Мы вас ждем. Поэтому, Булат. когда жена мне говорит, там, давай что-нибудь приготовить, я говорю, не могу, я говорю, уже на нашей плите готовить. Я говорю, сама уж, пожалуйста. Я говорю, я привык к Миле, и все. Конечно, конечно. К хорошему быстро привыкаешь. Приглашайте жену к нам, чтобы она тоже привыкла к этому хорошему. Я обязательно, обязательно. Итак, Ну что? Ну что, ждем тогда. Мы Да, с вами мы тогда ждем. прощаемся. Конечно, Когда прозвучит спасибо вам. сигнал, а мы с Ришатом так берем. И Он за этот конец, я за этот конец. Так, э-э-э. Раз, два, дружно и в духовку. Да. Все, спасибо. Все Жень. остальное за вас делает техника Мили. Как раз на руки эти, да? Да, чтобы Да, вам ну, было сделаем. не горячо. Да, не горячо, чтобы было. Все продумано, Мань. Ну, немцы. Конечно. Вот. Спасибо, Евгений. Приходите Всё, к нам, да. спасибо, приятного Спасибо. вам аппетита. Спасибо большое. До скорых встреч. До скорых встреч. Я Ришат, ишеттеңме теге тавышны? Тринг әйттерде. Нәрсә әйттерде? Духовка. Әйдә, ал син аны. Әзер диде. Әйдә, әйдә, син үзең. Бисмилла. Бисмилланы әйтеп. Киттек. Ага, җылынды. Ого. Җайлы икән монда. Җайлы, җайлы, җибәр шунда. Ул үзебезгә аннан соң сигнал бирәчәк. Якынча. Якынча бер 20, әле 30 минут бар икән пешерергә. Ришат, без синең белән хәзер 30 минутта. Вакыт бар әле, бар күп. Әй, чәйләр, чәйләр эчеп алабыз бераз гына. Сөйләшеп алабыз. Һәм без сиңа бер рубрика әзерләп куйдык. Әйдә. Әзер булсаң, киттек. Я, дуслар, безнең рубрика бүген Татишка дип аталачак. Кил әле монда. Ришат, Ришат. Ха, өйләндерәбез сине. Тукта, аңар чәйдә бар син. Ә син беләсең бит мондый бар ниләр, нәрсә әле бу? Стикерлар дип әйтәбез инде, мемоджи, эмоджи, мемоджи ме? Монда индивидуальный җыеп була. Син беләсең. Менә хәзер син минем ярдәм белән Татишканың монда образын ясаячаксың. Һәм без аны күрсәтәбез, әлбәттә, телевизион тамашачыларыбызга һәм әлбәттә, син анасың күрсәтәчәксең аны Татишкаңа. Сөйләштек? Әйдә. Әйдә, башта сайлыйбыз инде тән төсен. Ниндирәк ул төстә? Кызыл, кара, бәлкем ул нидер теге Аватар киносында кебек. Так. Менә шушыны алыйк. Менә шундыйрак, әйме? Ярар. Туктале. Тән төсе. Цвет Нәм кожи. Ага, яхшы. Аңлашылды. Киттек прическа икенчесе. Менә ниндирәк. Сайла прическасын. Аның чәчләре озынмы? Чәчләреме? Әйе, ну кыска түгел. Озын инде. Озын чәчле. Бу озын озынны күрсәтәме бу? Или кыска Әйе. күрсәтәме? Юк. Нормаль, нормаль. Ну, не түгел бит инде, косичка түгел. Әйе. Һәм карайда түгел, шулай бит? Мгм. Булды, киттек алга таба. Хәзер кашларын сайларга тиешсең син менә. Кашлары Кашлар. үзгәрә монда. Калын кашлары, юка. Так, кашларын әйдә. Кашлары таррак, киңрәк, юка, тоташкан. Так. Синдә бит инде аның образы күңелеңдә йөрергә тиеш. Бик бик озак сөйли әле. Может быть, не юктыр? Әйдә. Монысы калдырдык, әйме? Әйдә, калсын. Ярар, күзләре. Күзләре кысыграк. Болайрак менә күзләре. Кара, син монда кара. Юк, юк, инде Алла сакласын. Төшеңә керсә Менә курка монда, уянырсың. менә монда карап, карап барсын. Монда әллә нәрсә үзгәрә, әнә ачыла. Зур түгелдер бит инде. Инде бик зур бит бу. Мондый. Юкмы? Юк, мондый түгел, точно мондый түгел бит инде. Менә. Менә, менә. Кайсы туры килә? Классик. Шунысы. Әйе. Әйдә калдырабыз. Башы ниндирәк формада? А монда мин аңламадым, кай җире үзгәрә икән моның. А. Йөзе э, озынчарак. Озынчарак, әйе. Анда хәтта яшен дә әйткән, кара әле яшен возраст та бар икән, күрәсеңме? Җыерчыклары. Юктыр инде җыерчыклары. Юк шул, бик таза кеше инде. Ә монысы? Йөзе озынчаракмы аның? Йо, монысы, монысы. Картрак күрсәтә, тукта, тукта, син ансын карама, ансын карама. Ә, возраст икән. Әйе, әйе, менә шул әйтәм бит. Да, возраст нә булсын, әйе. Ага, киттек. Хәзер башының формасы. Анысы башының формасы инде. Күрәсеңме? Озынча кирәк. Ияге, ияге очлымы? Кара, мин синең өчен уйлыйм, а монда әйт инде. Шакмак түгел бит инде. Миңа ошаган инде менә миңа карасаң. Озынча инде. Ну, Безгә ошаган инде безгә. Менә озынчаны э, куй менә менә монысы. Нормально? Әйе, әйдә шулай әйбәт булды. Борын. Борыны. Борында пирсинг бармы? Юк. Менә мондый пирсинг куябызмы? Юк, кирәкми. Ә? Менә мондый ни икән? Бу җырайымы? Ике боз. О, кечкенә. Кечкенә булды, киттек, ярар. Средний алыйк. Киттек. Иреннәре. Менә шуны алыйк. Иреннәре шунысы. О, монда сразу. Или булса лучше икән, тотта. Колаклары булды, булды, киттек. Артка бер. Артка бармыйбыз инде, я булды. Артка бир, артка бир, тотта, ашыкма. Менә бусы матурагы юк. Монысы. Мондый. Так, колаклары. Колак күренми. Кечкенә күренми инде. Күренми. Менә бу да кечкенә. Анысы. Угу. Юк бит инде анысы. Так, күзлеге бармы, юкмы? Күзлеге юк. Э, башына бер нәрсә киеп бирәме? Юк. Все, Кепка кисә була инде, кепка киерсә була. Кепка кит әле. Син кепка белән күргән бармы соң аны? Бар. А? Угу. Чынлап та? Кепка? А, ну, ноябрь бит инде, яулык. Ә бәлкем паранжа кигерергәдер аңа? Юк, кирәкми. Каска? Юк? Ковбойский шляпка? Защитная маска. Так, булды менә бу, әйме? Димәк, без аның башына тагын э, менә мондый бейсболка да кигерттек. Бейсболка бу нәрсә, шуңа охшаган әйбер. Булды, әзер. Все. Готово. Я Ришат. Стикерын ясадык. Әйдә. Тәкъдим ясыйбыз хәзер. Болай болай итеп бер кеше дә ясаганы юк дисең дә Әйе, әле беркем дә ясаганы юк. Тәмле крәш тапшыру кысаларында беренче тапкыр тәкъдим ясау. Әйдә, Ришат. Монда инде күпме тамашачылар карый, күпме ТМТВ каналын караучылар. Э, дөрес әйткәндә, мин инде Син башка чын, күз алдына китергән идеңме әллә? Чын чынлап та гашыйк булдым. Чын чынлап та гашыйк булдым. Менә, менә. Чөнки инде яшь тә бара, 31 яшь, 32 яшькә киттек инде, 32 тула. Алла бирсә. Э, өйләнергә кирәк дип уйлыйм инде мин дә. Кирәктер, мин дә шулай дип саныйм. Сиңа өйләнергә кирәк. Өйләнергә кирәк, чыннан да мин үз ярымны тапкач, теге яраткач, ул да мине яраткач, мине хөрмәт иткәч, ул да мине хөрмәт иткәч, э, без ничектер менә туры киләбез бер-беребезгә. Аллаһ Тәгалә насыйп иткән шундый кызны миңа. Э, мин бик рәхмәтлемен Аллаһ Тәгаләгә. Әйдә. Мин кыскача гына әйтсәң дә була, аннан соң тагын романтика үзең ясарсың әле. Э, татишка дип сөйләмим, монда исем белән әйтәм. Э, Эльмира матурым, мин сине бик яратам. Бик хөрмәт итәм. Э, рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә шундый миңа бүләк ясаган өчен. Яшереп, теге сыргаланып, боргаланып тормыйм. Мин дөрестән туры әйтеп сөйли торган кеше. Э, күпме тамашачы алдында, күпме ТМТВ телеканалын караучылар алдында минем әйтәсем килә. Э, мин сине яратам дип. Э, син аны үзең дә беләсең, үзең дә аңлыйсың. Һәм өйләнергә кирәк, кияүгә чыкмыйм. Кияүгә, кияүгә, кияүгә. Кул бирде Булатка, ту, Булат миңа. Молодец, бу уңайдан без хәзер бергәләшеп. Шампанский. Юк. Юк, без ЗОЖ яклы беләсеңме? Сәламәт яшәү рәвеше. Амин, амин. Э, шул уңайдан мин сиңа, ну, сөт бирә алам. Э, сезнең э, ширбәт аена мин сиңа менә ЗМКдан менә шундый мягкий творог вишня бирә алам. Кайда чыга башлады соң яңа? Ничек чыга башлады? Болар инде күптәннән чыгалар. Яшел Үзәндә менә. Үзебездә, монда. Все, синеке яме. Туйга миннән бүләк менә шул. Башка бүләк миннән сорама. Менә боларын алып китсәң була. Монысы да. Сиңа. Молодец! Ну, Эльмира, хәзер инде җавап синнән көтәбез, яме? Әйтерсең моннан соң. Сөйләштек, бу тапшыруны карагыз бер. Менә монда карадым, или кызыл, или яшел светофор. Ярар, иң мөһиме ахыры хәерле булсын дип. Амин, амин. Әй, һәм бәхетле. Бик кешеләргә дә әйтәсем килә. Бәхетле озын озак гомер. Әйе, өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган җегетләргә, кызларга да әйтәсем килә. Үзегезнең сөйгән ярыгызны яратып, хөрмәт итеп, өйләнешеп яшәгез. Амин. Ярату бар ул, ышаныгыз. Бар. Дуслар, тәкъдим ясалды. Хәзер инде маффиннарга, кексларга дегустация гына ясыйсы калды. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта Ришат Фазлиәхмәтов. Бүген монда хәлләр булды. Яхшы хәлләр булды. Тәкъдим дә ясады. Молодец, җегет. Беренче тапкыр гомерендә кекс пешерә. Менә хәзер карыйбыз, нинди, нинди кекс килеп чыккан. Без әле, Алабызмы? без әле күрмәдек, без әле сигналын гына ишеттек. Әзер, алабызмы? Так что, кара, менә моның прихваткасы бар. Юк, мин үзем алам, син ишеген ач. Ахалай, махалай. Ой, Ого. ой, ой, субханалла. Кара, исеш тәмлеме шундый? Шушы тәмле булган бу. Ого, Ришат монда хәзер әкүрәтне, әкүрәт. Пешә күрмә тагын. Китә, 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 ям пешә күрмә, пешә күрмә, Ришат. Ришат, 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 ябып куй ишекне. Вах. Ай, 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 ай. Өстен майлар микән бераз тәбрә? А? Өстен майламыйдымы бераз тәбрә? Кара җәйдә бирә. Көрәк. Көрәк. Өстен бераз тәбрә майлар кирәк микән? Элек әниләр теге миштән чыккач ипине майлар өчен өстен каз канаты белән, теге май белән. Белмим, миңа калса кирәк түгелдер монда. Ак май сөртсәң генә. Ак май түгел. Юк. Ришат, моны хәзер алырга кирәк, моңа дегустация ясарга кирәк. Карап торышка бик матур. Аны суытып ашарга кирәк бит, беләсеңме? Эй, Ришат. Я мондый кечкенә генә балык аша алып, берәрсен алып карыйк әле. Ого. Кара-кара инде матур килеп чыккан, ә? Сылар күрәсезме? Ит белән бәрәңге пешерә белгән кеше мондый нәрсәне пешерергә рәхәтрәк дип уйлады. Ришат. Так, әйдә болай эшлибез. Әйдә дегустацияне икебез дә ясыйбыз. Әйдә. А? Мин теге. По-братски диләр бит әле. Дүрткә бүләсеңме син? Юк, инде икегә ни аны дүрткә бүлеп тора. Эче пешкән инде, дүрткә бүлсәк тә була ярар. Киттекме? Бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шәй кирәк ич аңа, или сөт белән эчәбезме соң? Кайнаррак. Менә кайнар шәй. Булган бу. Мин кайнар яратам. Бераз гына корырак. Ну, кекслар шундый булырга тиештер дип уйлыйм. Кекслар һәрвакыт ар сусыл булмый бит инде. Артык майда түгел. Һәм тәме дә бик тәмле. Артык э, шикәре юк. Артык шикәре булса, белмим. Тәмлерәк, баллырак булыр инде. Миңа калса менә тәме яхшыдыр бит, сиңа шикәр җитәме? Тәмле бу. Шунда тәмле. Йөз рәхмәт. Булыштың, ярдәм иттең, брат. Укам. Кайгы су язмый инде астына. Ошаган бит. Точно ошаган. Күрәсезме? Нәкъ үзе. План экранда күрергә тиеш. Ришат. Нәкъ үзе. Мин сине котлыйм, мин сине тәбриклим. Чын күңелдән. Һәм безнең тапшырубызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасын мин инде чын-чынлап сиңа бүләк итәм. Моннан булмады, болай булды, әйме? Әйе. Инде син безнең тапшыруыбызда бүген тәкъдим дә ясадың үзеңнең Эльмираңа. Рәхмәт, брат. Сезгә никахлар укып, туйлар ясап, ансын үзегез карарсыз инде. Иң мөһиме никах укытып, бәхетле, матур тормыш корырга язсын. Амин, брат, амин. Һәм бу табаны өеңдә күбрәк Эльмира куллансын, яме? Ярар. Сөйләштекме? Мә, бу синең кулга. Бик зур рәхмәт, рәхмәт. Кукмара металл заводына. Үзеңә рәхмәт, Ришат, килгәнең өчен. Менә бергәләшеп синең белән кекс пешерергә өйрәндек. Суытырга кирәк әле барда, суытып ашарга кирәк. Ярар, ашарбыз аны вакытылап. Я, дуслар, бүгенге тапшыруыбыз безнең тәмам. Безнең тапшыруыбызның генераль спонсорына, чыгарылыш спонсорына, шулай ук безнең тапшыруыбызның партнерына да бик зур рәхмәтләрне белгертәбез. Бөтен нәрсә әйтәм бит пешеп чыкты. Бик тәмле, барысы да идеаль. Һәм нәрсә, алдагы очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Тәмле яшик, тәмле ашыйк. Һәм инде тәмле көрәшне һәр атна саен күзәтеп барыйк. ТМТВ телеканалында. Сау булыгыз, дуслар. Исән сау булыгыз.